Һәм Муслим сөннәт килә, әнә Нәби саллаллаһу алейхи ва саллям хараҗа аля асхабихи яуман. Бер вакытны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең сахабалар кырыена чыга. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның өе ничек булган? Мәчеткә терәлеп торган. Мәчеттә сахабалар утырып сөйләшкәннәр, дәресләр кабатлаганнар, хәдисләрне кабатлаганнар, Аллаһның аятларын кабатлаганнар. Һәм бер вакытны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалар кырыена чыга. Мәчеткә кирип сахабалар кырыена чыга. Ва хум джулусун фил масҗид ятазакарун. Сахабалар шул вакытта мәчеттә җыелышып утырып искә төшерә торган булганнар, бер-берсенә искә төшерттергәннәр. Фақал алейхи салату вассалам, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ма аҗласакум?" Сезне нәрсә утырттыра монда? Ягъни сез ни өчен монда утырасыз? Ни өчен монда җыелышып утырасыз сез? Кулна. Һәм без әйттек, ягъни сахабалар әйттеләр: "Җаласна натазакара ал-ислама." Без монда утырабыз ди, исламны искә төшерәбез ди. Исламның ниғматын искә төшерәбез ди. Ничек башка риваятләрдә килә, без монда утырабыз, Аллаһны искә төшерәбез ди. Һәм Аллаһны мактыйбыз ди. Аллаһ Тәгалә безгә шундый хәйрлекне бирде. Ислам динен бирде, файдалы гыйлем бирде. Без мусламаннар булдык. Шундый ширктән, караңгылыктан чыктык. Аллаһ Тәгалә безгә бирде шушы ниғматны. Бит күпме безнең туганнар, дуслар, иптәшләр, алар шул караңгылыкта калды. Безнең белән көрәшәләр, безнең белән сугышалар. Алар бу дингә кермәде, без кирдек. Аллаһ Тәгалә безгә биргән ниғматны искә төшерәбез, Аллаһны мактыйбыз ди. Шуның өчен җыелышып утырдык ди. Ва манналлаһу алейна бихи, һәм искә төшереп утырабыз ди. Кара, Аллаһ Тәгалә безгә нинди ниғмат бирде, нинди зур ниғмат бирде. Без исламда, аның өстәвенә мухаҗирләр, аның өстәвенә ансарлар, аның өстәвенә Пәйгамбәрнең сахабалары. Уйлап кара, Пәйгамбәргә ярдәм бирүче, Пәйгамбәрнең сахабалары булу, бу инде ниғматның ниғматы. Бу мусламаннар гына булу түгел, мөэминнәр генә булу түгел, бәлкем бу ниғматның өстенә ниғматның ниғматы. Беләсезме? Һәм әлбәттә аның файдалары да бик зур. Мәчеткә җыелышып утырып бергә, менә кардәшләр, мусламаннар мәчеткә җыелышып утыру, бер-берсенә искә төшерү, аның файдаларыннан иман куәтләнә. Шәбит, менә утырасың, искә төшерәсең, куәтләнә бит. Искә төшерәсең, элек ничек идек без, машалла, кара хәзер инде хәлдә, Аллаһның ниғматын искә төшерәсең. Монда иман нишли арта башлый, анда кардәшлек арта башлый. Беләсезме? Һәм гыйлем өстәлә шуның өстәвенә белмәгән кешеләр белә башлый. Чөнки анда бит төрле кешеләр бар. Кемдер нәрсәдер белә, кемдер нәрсәдер белми. Белгәннәр хәдисне искә төшерәләр, аятларны укыйлар, белмәгәннәр нишли? Ана файдалана, гыйлем ала. Күрәсезме, күпме файдалар. Ягъни гыйльми мәҗлесләргә җыелышу, моннан инде галимнәр дәлил чыгаралар. Фақала алейхи салату вассалам, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аларның җавапларын ишеткәч әйтте: "Аллаһи ма аҗласакум илля һаза илля залик." Әллә сез шуның өчен генә утырасызмы? Гыйлем өчен генә утырасызмы? Аллаһны искә төшерү өчен генә утырасызмы? Кулна валлаһи ма аҗласана илля залик. Һәм сахабалар әйттеләр: "Аллаһ белән әйтәбез, biz шуның өчен генә утырабыз." Фақала алейхи салату вассалам, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ама валлаһи инни лам астахлифкум тухматан лакум." Аллаһ белән әйтәмен, мин сездән шикләнеп әйтмәдем бу сүзне. Ягъни мин сездән шикләнеп сорамадым бу сүзне. Ягъни шикләнеп бар монда җүнсез эшләп утыралар икән дип, аның өчен түгел. Мин беләм, сез хәерлектә, сез хәерле ният белән монда җыелышкансыз. Сездән шикләнү өчен ант иттермәдем сездән. Сорамадым мондый сүзләрне. Валакин атани Җибрилу анифан. Ләкин яңа гына миңа Җибрил килде, фахбарани, һәм миңа хәбәр бирде, һәм әйтте: "Анналлаһ юбаһи бикум амалаикатаху." Чынлыкта Аллаһ Тәгалә сезнең белән фәрештәләр каршында горурлана. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә сезнең белән фәрештәләре каршында горурлана. Монда инде шейх шушы хадисне китерә, бу хадисне Муавия ибн Аби Суфьян радиаллаһу анху тапшыра, Муавия тапшыра, аннан инде Абу Саид аль-Худри тапшыра, радиаллаһу анхума. Әйтә шейх: "Фахади ишарат азима лиман акрамаху Аллаһу ва манна алейхи лихифзи вақтихи фи мисли ҳазихи аль-маджалис аллати туъаду фи буютиллаһи аллати азна Аллаһу җалла ва ала ан турфа ва юзкара фиха исмуһ." Менә бу инде бик тә зур ишарат. Кемгә Аллаһ Тәгалә үзенең ниъматын бирде?
Бу зур ишарат булып тора. Агар да кеше чынлап та шундый хәйрли мәҗлесләрдә җыелыша икән, шундый хәйрли мәҗлесләрдә катнаша икән, гыйлем ала икән, инде аңа зур ишарат булып күрсәтеп тора. Аллаһ Тәала аны шушы зур нимәт белән нимәтләгән. Аллаһ Тәала шундый зур хәйрлек биргән. Аллаһ Тәала шушы нимәткә ирешергә Аллаһ Тәала юлларны ачкан, аның йөрәгенә керткән бу хәйрлекне. Бит күпме кешене без күрәбез, кардәшләрне күрәбез. Хәтта алар белгән очракта, менә нидер мәчеттә дәрес бар, нидер мәчеттә анда хәерле гыйлемне өйрәнәләр, ләкин килми. Менә өйдә нишли ул? Бар аның вакыты әрем-шәрем кайдыр китеп бетә ул. Монда нәрсәдер әйткән, тиңдә нәрсәдер әйткән, монда нәрсәдер караган, монда кемдер шалтыраткан, монда нәрсәдер эшләгән. Һәм вакыты бар, китеп дә бар. Шундый зур хәерлектән ул мәхрүм кала. Аллаһ Тәала инде барчабызга тәүфик бирсен, барчабызга Аллаһ Тәала хәерлек бирсен инде. Субханаллах. Бу күрсәтеп тора, зур ишарат булып тора. Аллаһ Тәала аңа шундый нимәт биргән, үзенең вакытын саклау шушындый хәйрли мәҗлесләрдә. Күрдеңме? Үзенең вакытын саклау шундый хәйрли мәҗлесләрдә. Ул килеп мәҗлесләрдә хәтта гыйльми яктан зур файда алмаса да, мәсәлән, ул дәрескә килә, һәм мәсәлән, яртысын аңламагандыр. Ләкин ул ирешә Аллаһның рәхмәтенә. Аның өчен фәрештәләр дуа кыла. Аның өчен хәтта диңгездә булган балыклар дуа кыла. Аңа тынычлык ирешә. Аллаһ Тәала ул кеше белән гурлана фәрештәләр каршында. Күпме хәйрлекләргә ирешә, шулаймы? Әйтәм. Шулай иттереп, Аллаһ Тәала аңа шул нимәт бирә, үзенең вакытын дөрес итеп куллануда шушындый хәйрли мәҗлесләрдә. Һәм кайсысы Аллаһның өендә җыелышып рга Аллаһ Тәала әмер итте, шушы мәҗлесләрдә Аллаһның исемен искә төшерүдә һәм Аллаһның исемен күтәрүдә һәм аның хакында өйрәнүдә. Ягъни мәҗлесләр шуның өчен салынган, шабит. Һәм бу безгә күрсәтеп тора, мөмин мөселманның йөрәге мәчетләр белән бәйләнергә тиеш, мәчетләр белән, Аллаһның өе белән. Өй белән түгел, өй белән. Өй белән кайтасың, хаҗәт белән, анда синең хатының, балаларың, аларга шулай нәсихәтләрен әйтәсең, аларны хәйрлеккә чакырасың, үзеңнең дөнья мәнфәатен эшлисең, үзеңдәге йөкләмәләрне, үзеңә йөкләгән йөкләмәләрне эшлисең. Ләкин барысы йөрәгең нәрсә белән бәйләнгән? Мәчет белән бәйләнгән. Мәчеткә ашкынасың, мәчет. Чөнки чынлап та мәчеттә кеше күп хәйрлекләр ала. Анда ул Коръәндә укый, анда гыйлемдә ала, анда фарызларында үти, анда кардәшләре белән дә аралаша, анда субханалла, анда күп хәйрлекләр, күп. Һәм шуның өчен дә сабыр булу кирәк шушы юлда. Сабыр булу кирәк шушы юлда. Һәм кашан бу аят укылгач, инде шейхлардан сорадылар бу аят хакында, галимнәрдән сорадылар: "Васбир ма'аллазин яд'уна раббахум билгадати вал аши юридун вajha." Сабыр бул. Яни Аллаһ Тәала әмер кыла пәйгамбәребезгә, сабыр бул. Шулар белән алар кичләрен һәм көндезләрен үзләренең Раббыларына гыйбадәт кылалар. Сабыр бул. Шулар белән бергә алар кичләрендә, көндезләрендә, иртәләрендә Раббыларына дуа кылалар, гыйбадәт кылалар. Менә үзеңне алар белән сабыр иттер. Һәм алар телләр Аллаһның ризалыгын. Алар телләр Аллаһның ризалыгын теләп, кичләрен һәм көндезләрен гыйбадәт кылучылар белән үзеңне сабыр иттер. Яни алар белән бергә бул. Дип Аллаһ Тәала пәйгамбәргә әмер итә. Һәм сорап бирәләр, бу гыйлем алуга кагыламы? Һәм галимнәр әйтәләр, әлбәттә бу гыйлем алуга да кагыла. Анда бит шәкертләр утыралар, һәм үзеңне сабыр иттер. Әлбәттә гыйлем алу җиңел түгел. Гыйлем алу, өйрәнү җиңел түгел. Анда катнашырга кирәк, анда кабатларга кирәк, анда өйрәнергә кирәк, утырырга кирәк. Һәм үзеңнең кадерлегең, вакытыңны нишлисең, кисеп алып, Аллаһның юлына, шушы гыйлем алуга кулланырга кирәк. Шайтан бит субханалла, ул бит кытыртыпна тора. Субхан, син бит хәзер шундый вакыт, әйдә, моны эшләп кал, теңгә шалтырат, анда дөнья ягына сиңа күп файдалар булачак, мысы булачак, тегесе булачак. Аннары иптәш дустың шалтырата, әйдә, мин хәзер сиңа киләм, әйдә, хәзер монда бик тә яхшы тема бар, монда акча эшлибез әле, хәзер киләм, көтеп тор. Тегесе әйтә, мысы әйтә, тегесе әйтә, мысы әйтә. Күрәсеңме? Шуңа да сабыр булыйк. Гыйлем алда. Сабыр булыйк, шулар белән
кем гыйлем ала, аларга тотыныйк, алар белән бергә булыйк. Чынлыкта белегез, Аллаһның коралы, Аллаһның табары бик биек, бик зур. Ничек Тирмиздә килә бит хадис. Шейх Аллаһ рахмаллаһу хадисен сахихка чыгара. Абу Хурайрадан килә: "Ала инна силатуллахи алия." Чынлыкта Аллаһның табары бик тә биек, биек зур. "Ала инна силатуллахи джанна." Чынлыкта Аллаһның табары ул джаннат. Күрәсеңме? Ул дөнья ул бетә торган бер түгел. Ул менә субханалла, берсе башана, ансы бетәсе, икенче башана, берсе бетә, субхан бетә торган бер түгел. Шуңа да алдатма үзеңне алдатма. Әйтә шейх: "Ва мислу хадил маҗалис аль-мубарaka." Мондый кебек бәрәкәтле мәҗлесләр, ягъни гыйлем алу мәҗлесләре хакында сүз бара. "Лабудда лил-муслим ан юсаббира нафсаху." Мусламан кеше үзен сабыр итәргә тиеш шушы мәҗлесләрдә, сабыр итәргә тиеш. Үзен өйрәтергә тиеш сабырлыкка. Алейха. "Ван яктати'a лаха мин вактихи хатта ястафида ва янтафи." Һәм үзенең вакытын шуңа бирергә тиеш, сарыф итәргә тиеш. Үзенең вакытын кисеп алып, ушы гыйлемгә кулланырга тиеш, хәтта аннан файда алыр өчен, хәтта хәерле юлда кулланыр өчен үзенең вакытын. "Ва илля иза кана лахиян, мунсарифан, муншагилан, муқиббан ала умури дунья." Әмма агар да алай булмаса, сабыр булмаса, үзенең вакытын гыйлем алуга кулланмаса, кирисе булса, ягъни уйнап йөри торган булса, кайдан ничек кызык шуңа бара торган булса, гыйлем алудан икенче якка борылса, һәм башка эшләр белән шөгыльләнсә, һәм дөнья эшләренә шумса, алатилла тантахи. Кайчан ул дөнья эшләре бер кайчан да бетми. Шейх әйтә. Ул дөнья эше бетә торган бер түгел. Берсе килеп чыгамысы, субханалла, ул бетә торган бер түгел. Хәтта безнең татарларда әйтә бит, кеше үлгәч тагы 3 көн буе эш каланың. Шәйт, анда 3 көн түгел әле, тагы 3 ел калар аның. Бетә торган бер түгел. Һәм имтихан шунда да инде. Бу сынау. Алла сине сынай. Менә шушында да сынау. Син дә шәһәйлисең, бу 3 тинлек дөньямы, яки шушындай Аллаһның табары булган җәннәтнеме сөйлисеңме? Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә синнән теләми, тулысы белән дөньяны айырыл дип. Әйме? Аллаһ Тәгалә сорамый бит аннан синнән. Әйтә: "Фала ятахайяу лаху магрифатул хайри ва магрифату абвабихи." Агар да кеше шайтыр дөньяга тулысы белән шумса, гыйлем алмаса, юлынча ул хәйрлекне белә алсын. Ул хәйрлекне белә алмый бит. Һәм хәйрлекнең ишекләренә белә алмый. Ва магфиратус субул аллати ясилу мин хилалиха ила алхайр. Һәм хәйрлеккә илтә торган юлларын да белә алмый. Ва ила ма юрдиллаха. Шайтыр Аллаһның ризалыгына илтә торган юлларны белә алмыйча кала. Һәм күп хәйрлекләрдән ул мәхрүм кала. Күп хәйрлекләрдән мәхрүм кала. Ни өчен? Ул нәрсәгә алмаштырды? Шу юк дөньяга. Кайсы ул дөнья, ул ничек Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтә, "Дөнья мәл'уна." Ала инна дөнья аль-мәл'уна. Чынлыкта дөнья ул мәл'уна. Ягъни тәнкыйтьләнгән. Аллаһ яратмаган әйбер. Аллаһның ачуы төшкән әйбер. Мәл'ун ма фиха илля зикруллаһи ва ма валаһу ва алиман мутаалиман. Илля магар ләгънәткә төшмәгән әйберләр ул Аллаһны искә төшерү һәм аннан соң булган әйбер, нәрсә ул? Аллаһка якынай торган эшләр. Һәм шулай тагы әйтергә була, мөмин мөселманнар, тақвалы, хәерле дуслар, һәм галим һәм гыйлем эзләүче. Менә булар инде тәнкыйтькә эләкмәгәннәр. Булар инде хәерлектә булучылар. Баракаллаһу фикум. Бу хадисне Тирмизи тапшыра һәм Шейх Албани рахмаллаһу үзенең Сахих Җамиътә хәсәнгә яхшы хадис дип әйтә. Шейх дәвам итә: "Ва фи мисли хадил маҗалис." Һәм моны күп мәҗлесләрдә يتم توجيه وتأتي الموعظة وتحصل الذكر وإيقاظ القلوب وتوجيه إلى أبواب الخير فينتفع الناس ويستفيدون فوائد عظيمة. Hamını köp məclislərdə kişi özünə bik tə görkəm күрсәтмәләр ала. Һәм бик тә яхшы вагызлар ала. Аның белән йөрәгендә иманы арта. Һәм искә төшерүлекне ала. Чөнки кеше оныта ашлай бит. Һәм аның йөрәге уянып китә. Һәм аңа бик күп хәйрлекләргә ишекләр ачылып китә. Яни ул күрә башлый, кара, мондый зилектә бар, мондый хәйрлектә бар, мондый хәйрлектә бар, мондый хәйрлектә бар.
Шуңа да Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннама яхшаллаһу мин ибадихи улама". Чынлыкта Аллаһ Тәгаләдән иң каты куркучылар алар галимнәр. Аллаһның кулларына булган Аллаһтан иң каты куркучылар алар кемнәр? Галимнәр, чөнки алар беләләр, белеп куркалар. Һәм шулай итеп кешеләр бик күп файда алалар һәм бик күп үзләренә файдалар алалар шушы мәҗлесләрдән.